Hayırlı gün. Yolçular Питрәш районы буйлап сәфәрләрен дәвам итәләр. Һәм без районның көньяк көнчыгыш өлешендә бүгенге беренче авылыбызга кирип барабыз. Ул Тотар казысы дип атала. Карталардан эзләүчеләр булса, Атар Дубровка дип язырга онытмагыз. Бу очракта тәрҗемә иткән яки русча гына күчергән исем түгел, гомумән берсе-берсенә охшаш булмаган, тәңгәл килмәгән исемнәр, аның да аерым тарихы бар булып чыкты, эзләнә торгач. Тотар казысы авылының менә әле тарихына кирип киткәнче ике төп үзенчәлеген әйтергә була. Беренчедән, ул бу төбәктәге керәшен татарлары арасында бердән-бер татар, мөселман татар авылы булып тора. Шушы Куста дип сөйләшә инде күп очракта галимнәр. Һәм миңа калса, аның ни өчен заманында шукындырылмый калганы менә шушыннан ук аңлашыла торгандыр. Килде китте, яктан килеп кирсән әлеге авылга, тиз генә монда шуның кадәр зур һәм матур торак урыннары урнашканын чамалый торганда түгел. Чөнки ул хәтта хәзерге көндә дә агачлар белән капланган. Аның инде исемендәге Атар Дубровкада, Дубровка ягъни имәнлек дигән исеме, шулай ук заманында монда урман эченә күчеп утырган авыл икәнлеген дә әйтеп тора. Һәм икенче үзенчәлеге нәкъ менә шушы Тотар казысы авылында авылның нәселләре, шәҗәрәләре бар. Бүгенге көндә гаилә үз нәселен шәҗәрәсе белән беркемне дә шаккаттыра торган түгел. Менә монда барлык төп нәселләрдә кергән бик зур һәм матур шәҗәрә бар. Аңа галимнәр дә соклана. Шулай булгач, тарихына тирәнрәк кирип карыйк. Дөресен генә әйткәндә, безнең Питрәш ягына сәфәребезнең төп сәбәбе дә Тотар казысы авылы тарихы. Хикмәт шунда, авылга нигез салган Такый Янчура атлы кеше бу төбәкнең тагын берничә авылы шәҗәрәләре башында тора. Ләкин тарихны белмәсәң, бүгенге көндә ул авылларны тугандаш дип әйтә торганда түгел. 1604 елда Песовый кенәгә дигән кенәгә бар. Шул кенәгәдән Тотар казысы шушы җирләр бирелгән, Такый Янчуринга хезмәт өчен бирелгән дип язылган жалованный грамоталардан өзекләр бар. Тотар казысы, казы исеме ул Нокай уртасыннан күчеп килгән кеше исеме. 15нче гасырларда алар күчеп килгәннәр ил буена. Казы олысы төзегәннәр, казы олысы шушы менә Миша елгасының сол ягында инде шушы казы исеме белән бәйле авыллар барлыкка килгән. Казы олыс бу биләмә. Шунда барлыкка килгән авылларга инде казы исеме кушканнар. Атар Дубровка сүзе ул урыслардан кергән булса кирәк. Атар, Утар, Дубровка имәнлек, безнең авыл тирәсендә имән урманнар булган инде. Бу чорда 16-17 гасырларда булган. Такый Янчура үзен индирәк кеше булды икән, ул кайсы катлам кешесе дип әйтимме, нәрсә белән көн күргән кеше ул турыда язылганмы? Бу турыда хезмәттәге кеше дип кенә әйтелгән, служил дип кенә хезмәттәге. Аны әйтәләр иде, теге имеш нидә Ливон сугышында ул катнашкан дип 1558-81 елларда Ливон сугышы булган Иван Грозный вакытында инде. Имеш тораның электә алдан да булган җир биләмәләре шушы Кече Солтан авылында, менә хезмәт өчен аңа тагы өстәп шушы авыл территорияләр бирелгән дип әйтәләр инде. Авыл урамнарының исемнәренә игътибар иттек. Мәсәлән, Дальняя дигән урам бар инде, әйме? Борынгы исемнәре алай булмагандыр инде аның. Урамнарның исемнәре бармы ул? Урамнарның борынгы исемнәре, менә мин белгән, мин балачактан иде, менә без басып торган бу урам Атавышы дип атала. Минем үземнең торган урамым Түбәнеш. Хәзер инде Школьный дигән инде аның аргы як дип аталадыр. Мәчет урамы бирге як, аннары соң тагы бер яклыгына урам бар иде. Ул кешенең Бәрәңге бакчасына карап торганлыктан Бәрәңге урамы дип кибет янында инде бер 3-4 генә урам бар. Ул Өчиле дип. Хәзер инде урамнарга башка төрле современный исемнәр куштылар. Шулай теге алай йөртелми. Ну борынгы исемнәре шулай атала иде. Бу Түбәнешләрнең, югары эшләрнең һәм арыяк, бире якларның кайсы өлеше борынгырак дигән фараз бар. Кайдан, кайсы тирәсеннән башланды икән авыл?
Авылның, например, чыгышыннан башлап фаразласак, төбәк бит инде ул как раз шул авылның башланышына бәйле. Төбәк елгасы менә бу бирге як дигән урам беренче булып барлыкка килгән дигән фикердә торабыз. Менә шул төбәк елгасы как раз урам бирге як урамының башланышы. Иң яңа өлеше хәзер кайсы тирәдә авылның? Иң яңа өлеше хәзер инде ул Зират арты урамы дип йөртибез инде без аны. Тагы шул халык телендә Котылдык урамы дип әйтәләр инде. Анда яшьләр күчеп чыкты. Менә шул Зират арты урамы, ансының яңа исеме ничек соң ансын онытып менә шул үзебезчә халык теленчә Котылдык урамы. Татар казысы авылы халкының 3тән 2 өлеше шәҗәрәсе Тaqi нәселенә барып тоташа. Документларда Taqi үзе чыгышы белән хәзерге Балык Бистәсе районына кергән Кече Солтан авылыннан дип теркәлгән. Бүгенге көндә Солтан белән Казыны М7 юлы гына аерып тора. Сезнең авыл кешеләрен якыннан белмәсәм дә, күренекле шәхесләр бар бит инде. Бөтенебез өчен уртак Зөфәр Хәйретдиновны беләбез. Моннан эзләп таптык. Зөфәр Гыйльметдин улы Хәйретдинов. Әйеме? Әйе. Без шушы не буенча барсак, шушы тармак буенча барсак, Хәмидулла дигән кешегә килеп чыгабыз. Һәм шулай ук Люция Хәмитованың шушы авылдан икәнлеге билгеле, аның тармагы кайсы тирәдә? Хәмидулладан Хәмид туган, Хәмидтән Галиәхмәт туган, Галиәхмәттән Миннәхмәт туган, Миннәхмәтнең кызы Люция Хәмитова. Аларның фамилиясе Хәмид. Менә шушы Хәмидкә бәйләнгән ие. Зөфәр Хәйретдинов нәселе белән Люция Хәмитова нәселләре, алар Туганнан туган, туышканнар. Двоюродный дип әйтәләр инде. Аларның кайчан төзелде? Менә сезнең варианты дип әйтүем. Бу шәҗәрә моннан 20 ел элек төзелде инде. 20 ел элек. Төзедек без аны. Аның иске варианты мәчеттә сакланган, аны борынгы бабаларыбыз төзеп калдырган. Биктагиров Габдулла бабай аны дәвам иткән. Һәм ул мәчеттә схема формасында саклана иде. Без аны мәктәпкә алып килдек. Һәм мин аны шушы формага кертеп төзедем. Башта имән агачы формасында, аннан инде алма агач формасында, төрле вариантларда, кичкенә вариантында төзедек. Бер вариантын без аның музейга бирдек. Мәктәп музейына бер вариантын Питрәч музейына тапшырдык. Бер вариантын аның Шамил Исхаков алып китте. Камил Исхаковның әтисе алып китте. Без аңа бүләк итеп бирдек. Ул аның бабалары безнең авылдан, ул авылга кайтты. Зиратка барып, каберләрен барлады бабаларының, фотоларга төшерде. Һәм без аңа балалар белән авыл тарихын, аларның нәсел тарихын сөйләдек. Һәм аңа кичерейтелгән вариантта шушы шәҗәрәне төзеп мин аңа бүләк иттем. Бу шәҗәрәнең тагын бер үзенчәлеге бар. Алмадан кала тагын яфраклары бар, яшел алмалар бар. Булар нәрсә дигән сүз, бер төрле мәгънәсе бармы? Яшелләр хәзерге вакытта авылда яшәүче, буыннарын дәвам итүче кешеләр, менә мәктәптә яшәүче, менә бу Зөлфәтнең улы Булат хәзерге вакытта мәктәптә укый Булат. Әлфиснең малае Рәйф белән Рәсүл мәктәптә укыйлар. Бу шәҗәрәдә ир балалар гына языла, һәм авылда яшәүчеләр генә языла. Читкә киткәннәр, шуңа күрә язылмый инде, аның чиге булмас иде. Әгәр дә шәһәргә киткәннәр дә язылса, шәһәргә киткән кешеләр кайтып үзләренең нәсел буыннарын барлап, табып алып китәләр. Аларга бик кызыклы бу шәҗәрә. Җәмәгать шәҗәрә дип мәктәп музеена кергән җирдән үзебезнең күзгә һәм кулакка ятрак булган әйберләрне без эзләп кенә торабыз инде. Безнең бу гадәтне беләсез. Тупырча дигән әйбер. Исемедә кызыклы әйбер бу. Келәм тукыган вакытта туку станогына менә шулай итеп, аның менә шунда күчәр тыга торган нәе бар, өлеше бар үзенең, пазлары бар. Менә шулай итеп келәм тукыганда җепне сүтеп барыр өчен менә шушындай бабинасы дип әйтим мен инде үзенең татарча әйткәндә зур кәтүге булган инде. Исеме Тупырча дип атала. Әлегә кадәр монысын белмәгән идек. Ишеткән югы дөресрәге. Тагын бер кызыклы әйбер, чүпләмәле тостымал дип язып куйганнар. Бу шулай ук
кулдан эшләнгән әйбер. Бу шундый үзенә күрә бер шигу үрнәге дисән, шигу үрнәге дә түгел инде. Шүпләп, менә бу җепләренә тыгып барганы аркасында шүпләмәле тостымал, борынгы шүпләмәле тостымаллар дип сөйли торганы әниләр дип тә әйттеләр. Һәм тагын бер әйбер, монсы инде алай аптырарлык түгел, һәрбер музейда күрергә мөмкин дип әйтер идек. Гадәти әйбер булса да, нишләптер бер дә күргән юк. Бу чыра кыстыргыч. Менә шушындый җәпле әйбер ул. Үзегез аңлайсыздыр инде. Ут юк та юк, керосин лампалары һәм башкалары булмаган заманнарда бу инде кеше йорт белән яши башлаганнан иң борынгы әсбапларның берсе булгандыр, яктылык өчен. Ул менә шулай диварга кодап куела торган булган. Булай түгел, менә шушылай. Монда кыстырыла аның чырасы. Бераз гына инде аска каратып, шул чыраның бер башыннан ут төртелә дә, ул шулай җайлап кына җанып бара. Шушында диварга кодалган килеш менә шулай торып тора ул, тырпаеп. Аннан соң инде бу үзе генә булмый, аның аста идәндә теге янган чыраның көле һәм бераз гына теге күмерләре төшеп барыр өчен су салынган кичкенә генә савыты да була әле. Шулай булгач, бу шундый парлы әсбап дип әйтик инде. Менә хәзерге көндә ул шигырьне хәтерләмим, нишләптер күңелгә бик кирип калган бер шигырь бар иде. Татарстан турында һәм татар халкы турында. Соңгы 2 юлын гына хәтерлим, бер куплетының киштән телә иде чырасын, кем уйлаган аның нефт төяп, океаннарга кадәр чыгасын дигән шундый бик матур юллар бар. Менә шушыннан башланган тормышлар да бар бит әле безнең тарихта. Авыл тарихы төрле чыганаклардан алынган җыелма тарих булса да, ул музей экспонатлары һәм җирле атамалар белән тулыландырыла. Аларда да авыл шәҗәрәсенә ишарә табырга мөмкин. Бу безнең авылның иң югары урыны Атау тау башы дип атала. Атау тау башы. Элек-электән инде монда сабан туйлар үтә торган ие. Самый күтәренке ни өчен дисәң, сабан туйларны шунда ясаганнар. Сабан туйы вакытында берәр нәрсә булса, ут күз чыкса да, авыл моннан күренеп тора дип әйтәләр менә. Шуңа күрә иң югары урында басып торабыз без. Безнең инде монда елгалар, Төбәк елгасы, Ышык елгасы, Әтнәмәт, Ышык, Төбәк, Пишмән елгалары менә 4 елга рядом. Булар инде Имсим юлына, КамАЗ юлына хәтле менә бик матур елгалар, җиләкләргә бик бай. В основном авыл халкы шунда җиләккә җөрибез инде. Әтнәмәт дигәне моның кеше исеме бит инде, әйме? Әтнәмәт елгасы кеше исеме белән аталган инде. Тегеләрен әйтә алмыйм, но в основном Әтнәмәт кеше исеме белән. Менә безнең авылның чыгышына, тарихына Теки бабай ниенә килеп тоташа, менә шул гасырдан ук кушылган җылганың исеме атамасы. Такый нәселенә караган авылларның төрлелеге тарих юлларының никадәр бурмалы булуын ачык күрсәтә. Бүген ул авыллар төрле җирлекләргә генә түгел, гомумән төрле диннәргә яшәү рәвешенә үк карыйлар. Мәсәлән, татар казысы белән Керәшен сәрдәсе тугандаш авыллар. Туган җипләре бар дип әйтеп була. Бу проблеманы күтәреп чыкты Максимов дигән кешеме? Галим буларак инде Мәскәүгә кадәр барып җитте ул. Менә бу Теки Яншуринның туганнары Толкиновлар йөри хәзер. Керәшен сәрдәсендә Толкинов йөриләр. Аларны Теки дип йөртмәгәннәр, Теки уңайсызрак бит әйтергә. Авыл советына килгәндә, әйдә Толкинов язып куябыз, жазып куйганнар. Менә ул Керәшен сәрдәсе әйтәләр инде. Кибәш авылларында безнең яктан чыккан кешеләр, шушы нәселдән чыккан кешеләр дип. Таткаҗаш авылларына шулай киткән дип әйтәләр. Бу бер ике яктан чыккан кешеләр инде булар. Бер Теки нәселеннән киткән кешеләр була. Аңлагансыздыр инде, без бүген мәктәптә күрсәтеп узган шушы татар казысы авылының зур шәҗәрәләре, алар зур эшнең дәвамы булып торалар. Ул шәҗәрәнең төп нөсхәсе дип әйтик, авылның мәчетендә саклана. Ул теге миллиметровка кагаз дип әйтәләр инде, сызымнар вакытында кулланыла торган зур кагазларны күз алдыгызга китерәсездер. Элеккегрәк буын кешеләре менә шунга төшерелгән. Шушы авылның мулласы язып барган, ул да заманында зур эшне дәвам иткән кешенең бер төрле хезмәте ядкәре булып мәчеттә саклана. 14 буыны билгеле бүгенге көнгә, хәзерге заман буыннарына кадәр китереп җиткерсәк, әлеге шәҗәрә буенча. Ләкин тарихчы Дамир Исхаковның эзләнүләре буенча бу
Токый Янчура дигән кеше, фамилиясе Янчурин дип бирелә бит инде аның. Янчурин яки Зянчурин дигән варианты бар. Менә шушы Зянчуриннар, Дамир Исхаков фикере буенча, Нократ татарлары, инде бу Вятка ягы, Киров ягы бүгенге көндә шул якның морзалары нәселе булырга тиеш дип әйтә ул, һәм аларның нәсел очлары инде Казан арты өчен бик зур мәгънәгә ия тарихи шәхес Кара Бигә барып тоташа дип әйтелә. Бу Нократ татарлары һәм ул морзалар, князьләр нәселләренең фамилияләре, мәсәлән, шушы Зянчуриннардан кала, тагын инде сезгә бик яхшы таныш дип уйлыйм, Дәүләт Яровлар, Яушевлар, Арслановлар, Хуҗа Сәитов кебек фамилияләр. Аларын күбрәк ишеткәнсездер дип уйлыйм. Һәм әгәр дә бу фараз дөрес булса, тагын Кара Бигә кадәр барып исәплибез икән, шушы Янчураның нәселен һәм аңга теге 14 буыннан башлыйбыз икән, шул 14 буынга тагын бер ким дигәндә 10 буын өстәлә дигән сүз. Шулай булгач, бу авылның тамырлары никадәр еракка киткәнен үзегез чамалыйсыз. Борынгыдан язылып барган шәҗәрәсе булу, авылның мөселман татар авылы буларак сакланып калуы, биредә электән үк укымышлы халык яшәгәнен күрсәтә. Татар казысыннан 4 указлы мулла чыкканлыгын теркәгән документлар бу фикерне исбатлый. Ничек алай килеп чыккан ул, һәм керәшен авыллары элек татар авыллары булган дип әйтә алабыз. Элекке татар авыллары булган инде, алар яшь кундырылганча кадәр. Әйтәләр, безнең бабайлардан телдән телгә күчеп килгән дилләр буенча инде, риваятлар буенча имештер безнең бабайлар. Урыс миссионерлар килгәч, алар инде теге Нурсы якларына кайтып килеш булгандыр инде. Шул урман тирәсенә менеп, буларны инде яхшы иттереп сыйлаганнар, ошатканнар, ишеткәннәр дә, монда ул юк дип имеш җибәргәннәр дип шундый сүзләр йөри инде. Менә шундый мәсьәлә бар. 17 гасырда теге христианлаштыру сәясәте инде ул вовсю бөтен кешенә барган. 18 гасырда барган. Авыл инде үзенең динен саклап калган. Күрше тирәдә христиан авылларының булуы моны дәлилләп тора инде. 1615-16 елларда менә Султан тирәсендә халык җыелып безнең авыллардан менгәндер инде. Алар килгән миссионерларга каршы чыкканнар һәм салым түләүдән инде качканнар. Салым түләмәскә булган елларда түләмәгән салымны, 3 еллык салымны безнең халыктан түләтмәкче булганнар. Халык, татар халкы инде күтәреп чыккан менә шу миссионерларга каршы, хәрбиләргә каршы күтәреп чыккан бу мәгълүматлар бар Татарстан тарихи китапларында. Аларның җитәкчеләрен тотып алып, Мәскәүгә алып барып җәзалаган дигән мәгълүмат та бар анда. Җангали Шыгыров дигән, Жансар дигән кешеләрне менә шунда Мәскәүгә алып барып җәзалаганнар. Йөри торгач, без яраткан иске биналар табыла бит ул. Авыл халкы безне ачулана инде гадәттә, нишәп гел искесен генә төшерәсез анын дип, ләкин безнең күз шул якка таба карарга гына тора, җәмәгать. Татар казысы авылының элеккеге тегермәне. Билгеле, ул инде соңгы елларында ут белән эшләгән, утка көйләнгән булган, теге бик борынгы су тегермәне, җил тегермәне дип әйтә торган түгел, ләкин барыбер дә авылның тарихына күпмедер дәрәҗәдә ишарә. Бүген без сөйләшкән вакытта, мәсәлән, Вәкил абый белән дә акыллаштык бу темага, чөнки 20нче гасыр башында бу авылда 2 мелочная лавка дип язалар инде аны, кичерәк кибет дип алыйк инде, вак-төяк сата торган кибете булганы язылган, бу энциклопедиягә кергән материал, һәм шулай ук авылда 2 крупа абдирка бар дип язылган. Бу тегермән дип әйтерлек түгел, әлбәттә, зур инде он тарта торган дип сөйләрлек түгел, ләкин аны инде кайсы бер кеше абдирка дип кенә дә, абдирка дип кенә дә сөйли, ягъни бу ярма, чис тарту корылмасы, җайланмасы дип әйтик инде. Эш принцибын һәм эшләнешен ул менә абдиркаларның сезгә әйтеп күрсәтә алам, чөнки күргән әйберем түгел, менә шул язылган материалны укып белгәнне сезгә җиткерәм генә. Авыл халкы ул турыда без бик белеп бетермибез, ул турыда ишеткән юк иде әле. Андый әйбердә булды микән дип кенә бераз шаккатты һәм
уйга калды. Инде авылның тагын нәрсә белән яшәгәнлегенә киләбез икән. Билгеле инде ул игенчелек һәм урманлы як булгач 1718 елдан бу авыл халкының күпчелек өлеше лашманлыкка да кертелә. Аны урман кисү белән шөгыльләнә дип әйтеп булмый, чөнки ул мәҗбүри хезмәт була һәм күп очракта аңа инде бик җүнләп акчасы да түләнми һәм авыл халкы, әгәр дә аны инде кемне дә булса лашман итеп билгелиләр икән, атында бөтен эш коралларын да үзе белән урманга алып барып, үзе шунда тиешле норманы үтәргә тиеш була. Һәм шунысын да әйтеп узарга кирәк, биредәге халык дәүләт крестьяннары катламына кергәнлеге билгеле. Һөнәрчелек, ат тәрбияләр ясаган дип әйтелә инде. Кондыз аулау җирләре дип әйтелә. Менә бу Текиян Шуринга биргәндә жалованный грамотада әйтелә. Кондыз аулау җирләре, печәнлекләр дип әйтелә. Ну, авыл кеше шул игенчелек белән шөгыльләнгәннәр. Урманнарны кискән дә, иген иккән, башкача монда аучылык булгандыр әзрәк. Аучылык бит инде ул теге ярдәмче генә, основной түгел. Менә шул игенчелек, терлекчелек дип әйтергә кирәк. Сәүдәгәрләр турында, байлар турында әйткән кеше юкмы? Сәүдәгәрләр турында бар анда әз генә. Безнең революция кадәр 11 авылдагы теге кулакны куганнар дип әйтелә. Кайсы берсенең кибете булган, кайсы берсе ниндидер сәүдә белән шөгыльләнгәндер инде. Алар турында мәгълүматлар бик сакланмаган. Мин белгәндә, мин әле балачакта авыл әле гөрле иде. Хәзер инде ничек дип әйтәм, олылар, менә безнең шикеллеләр, без инде үзебезне әле күңел гел 18дә яшьләр исәбенәрәк кертәбез. Бездән дә яшьрәкләр инде 1-2 семья гына. Авыл картайып бара, яшьләр калмый. Яшьләр калмый, эш юк, колхоз бетте. Колхозлар бетте. Дөрес, бездә инде монда частный ферма бар. Анда шактый гына халык эшли. Ну, яшьләрне ул гына кызыксындырмый. Яшьләр китеп бетеп бара. Клубтагы менә спектакльләргә дә дөрес әле катнашалар, студентларыбыз да катнашты. Ну, елдан-ел кыенлаша бара дип әйтәм инде. Елдан-ел кыенлаша бара у яктан. Менә сезнең түбәнеш бит инде, урам. Сезнең урамда буш калган нигезләр санын чамалый аласызмы? Күпкә кимедеме урамда? Бар бер унлап, менә безнең урамга гына унлап йорт уже үзенең төп хуҗаларын югалттылар дип әйтергә була. Менә минем үй каршында гына уже бер 3 үй буш. Шуның бер әле миннән аскарак төшкәч 1-2 инде как дачниклар гына туганнары кайтып тора. Түбәнеш дип аталган урамда гына да 10 үй буш. Менә бу мәктәп урамы дигән урамда инде үзегездә күреп киттегез. Урам почти бер ягы белән буш бара. Авыллар менә шул картайып бара. Рус сәрдәсе дигән авыл урынында басып торабыз без хәзер. Ничектер менә шушы беткән авылның юл читеннән үк күренеп торган нигез урыннарына, менә бу чокырлыклар, алар барысы да йорт нигезләре, шуларга карап тордым да уйга калдым. Бүген Татар Казысы авылында су мәсьәләсе турында сөйләштек. Берничә кеше белән очраклы рәвештә генә сөйләшеп китеп, урамда йөргәндә Хикмәт шунда авылга кертелгән, үзәкләштерелгән су үткәргеч, аның инде башнясы бар һәм барлык йортка да су кергән. Монысы бик әйбәт. Әлеге көнгә кадәр алар инде шушы авыл җирлеге акча җыеп, тапшырып, шул акчага шушы су үткәргечне карап торып, барысын да тәртипкә китергәннәр, күпмедер акчасын түләгәннәр, бар кеше дә канәгать булган. Ләкин яңа таләпләр кертелеп, яңа нормативлар кертелгәннән соң, әлеге су үткәргеч һәм авылның башнясы күчә лицензиясе булган оешма кулына. Әлбәттә, оешманың үз нормативлары барысы да закон буенча эшләнә һәм бүгенге көндә авыл халкы менә июнь аеннан башлап бөтенләй дә яңа бәя, яңа нормативлар буенча түләргә тиеш булалар һәм бу түләү бер айга бермә-бер генә түгел, берничә тапкырга артыграк элеккегә караганда. Хәзер уйлап карыйк.
Бүгенге көндә Питрәш районында иң күп мал-туар асраучы авыл шушы Татар казысы авылы. Һәм суга шуның кадәр акча түли башласа, һәм бер сыерга көненә ким дигәндә 40-50 литр су тота башласа, һәм аңа инде күпкә артыграк акча түли башласа, әлеге авыл мал-туарга шул кадәр бай булып сакланыр микән киләчәктә дә? Миңа калса, юк. Һәм аның киләчәге алга таба кайсы якка борылыр икән? Менә бу урында шушы беткән авылның нигез чокырларына гына күз саласы кала кебек. Бу вазгыятьтә район җитәкчелеге дә, бу вазгыятькә шушы ук лицензия алган оешма да һәм бигрәк тә авыл халкы да гаепле түгел, әлбәттә. Закон кабул ителгән, аның белән бәхәсләшүдән мәгънә юк, барысы да закон кысаларында нормативлар буенча эшләнә һәм аңа буйсынып шул бәяне түләргә тиешләр. Кәгазьдә барысы да бик дөрес һәм тәртипле, ләкин чынбарлыкта киләчәге бик аяныч шул. Шуңа күрә тарихка гына түгел, киләчәккә дә бераз күз сала башласак иде дигән теләктә саубуллашабыз сезнең белән.